الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булучы җәнбеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Инде җәмәгать, безнең 1445 ел башланды. Һәм инде бүгенге көндә без шул елның 3 аенда. 3 ай ул Рабигуль Әүвәл ае дип атала. Нәрсә белән аерылып тора бу ай җәмәгать? Без инде аның турында беләбез, тагын бер тапкыр искә төшерәм. Бу пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм туган ае. 12 Рабиуль Әүвәл көнендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу дөньяга килде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Әнбия сүрәсендә 107 аятта: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине ди бөтен галәмнәр өчен рәхмәт булып иттереп җибәрдек. Бер галәм өчен түгел, бер дөнья өчен түгел, бөтен дөньялар өчен. Нинди дөньялар? Менә бу дөнья бар, җәмәгать. Аннары барзах, кабер дөньясы бар. Аннары ахирәт дөньясы бар. Ул менә шул бөтен дөньялар дип Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шул бөтен дөньяларга пәйгамбәрнең рәхмәте тарала. Яки инде кешеләр дөньясы бар, җиннәр дөньясы бар, хайваннар дөньясы бар, бөҗәкләр дөньясы бар. Ул да менә шул пәйгамбәрнең рәхмәте аларның шул якларга да, ул дөньяга да тарала. Һәм безнең җәмәгать менә бу айда без тагын бер тапкыр нәрсә искә төшерәбез? Безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлламгә карата вазифаларыбыз бар. Нәрсәләрне без үтәргә тиеш? Нинди якларга игътибар итәргә тиеш? Беренчедән инде, әлбәттә, без пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сөннәтенә иярергә тиеш. Бар күп эшләр, кайсыларны пәйгамбәребез эшләде һәм безгә васыять иттереп эшләргә калдырды. Зикерләр, төрле догалар, гамәлләр, нәфил намазлары, менә шул нәрсәләрне җәмәгать инде безгә тырышырга кирәк эшләргә. Бай, бар шундый сөннәтләр, кайсыларны кешеләр оныттылар. Яки, мәсәлән, ул сөннәтләргә игътибар итмиләр. Беләләр, ләкин игътибар итмиләр. Шул ук, мәсәлән, бар шундый сөннәт, ун кул белән ашау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи безгә әйтте, ашаганда ун кул белән ашагыз, чөнки сул кул белән шайтан ашый дигән сүзе бар. Һәм менә без мәҗлесләргә йөрибез, мәчеткә киләбез, намазлар укыйбыз. Һәм шулай мәҗлескә барганда күп кенә вакытта карыйсың, мәчеткә йөрүче шул кешеләр ул сөннәткә бик игътибар итмиләр. Кашыкны уң кулда тотканнар, иписен сул кулда тотканнар. Ашын уң кул белән ашыйлар, иписен сул кул белән кабалар. Менә бу җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтен үтәмәү дигән сүз. Игътибар итмәү дигән сүз. Бәлки кеше аның турында белә, ул эшне эшләргә кирәк икәнен, ләкин оныта, яки әйтә, миңа болай уңайлы, мин кечкенәдән үк инде шулай ризыкны ашыйм дип, үзенә бер сәбәп табып, ул, табып, ул эшне эшләми. Ләкин җәмәгать ул дөрес түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте икән, хәтта шундый кечкенә эшләрдә дә без уйлыйбыз, ул кечкенә бер эш, ә ул җәмәгать шул ризыкның бер бәрәкәте югалуга бер сәбәп булырга мөмкин. Без ашыйбыз да, тукланмыйбыз. Берничә вакыттан соң, кыска вакыттан соң тагын ашыйсы килә башлый. Ни өчен? Чөнки ризыкның бәрәкәте юк. Ни өчен? Чөнки менә без шул сөннәтләрне үтәмәдек. Бисмилла, бисмилласын әйтмәдек алдан. Шул ашаганда ул кул белән, уң кул белән генә ашамадык. Аннары ризыкны шул ашауны тамамлангач догасын кылмадык, ашыгып кайда чабып киттек. Ну, бәрәкәте югалды ул ризыкның. Менә бөтен нәрсә дә шулай җәмәгать. Хәтта шул кечкенә әйберләрдә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә игътибар итәргә кирәк. Ничек икән ул ашады, ничек икән ул су, суны эчте. Аның суның эчү сөннәтләре, сөннәтләре дә бар. Бөтен-бөтен нәрсә дә, туалетка керү сөннәтләре бар. Бөтен шул кечкенә әйберләрдә җәмәгать сөннәтләрне үтәргә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Имран сүрәсенең 31 аяттә: "Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни юхиббукумуллаһ." Әйт ди, аларга, кешеләргә, мөмин кешеләргә, әгәр дә сез Аллаһны яратасыз икән, минем артымнан иярегез дип пәйгамбәрбез. Шулай әйтергә тиеш. Минем артымнан иярегез. Менә шул мин күрсәткән әйберләргә игътибар итегез, эшләгез ул әйберләрне. Юхбибкумуллаһ. Аллаһ Тәгалә сезне яратыр. Ва ягфир лакум зунубакум. Һәм сезнең гөнаһларын гафу итер. Валлаху гафурур рахим. Һәм Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм рәхимле зат. Инде җәмәгать шул вазифаны үтәр өчен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтләрен үтәр өчен аларны инде белергә кирәк. Нинди, ничек, кайчан, нәрсә пәйгамбәр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм эшләде. Менә аның өчен инде менә бигрәк тә бәлки бу айда күбрәк китаплар укырга кирәк. Сире китаплары. Менә Алла бирсә, шул э, максатка ирешер өчен менә без мәчеттә дә менә безнең шул китап полкалары бар, киштәләре, менә берсенә инде иртәгәдән башлап шул сире китапларын куербыз. Бер ай буенда менә монда безнең мәчетебездә ул инде шул уку бүлмәсендә бар ул китаплар. Ә без инде менә монда хәзер куябыз да һәм һәрбер менә килгән кеше шул китабын алып, хәтта инде өйгә алып китсә дә була. Берничә көнгә, бер өч көнгә, биш көнгә өйгә алып кайтыйм әле, укып торыйм әле дип, укып алыйм әле. Аннары укып чыккач, яңадан монда килә дә шул китапны китереп куя, бүтәнен ала, бүтән китапны. Анда бер ун, уннан артык китап булачак. Ул якта менә шул сәбәпләр белән, шул э, макса, э, мөмкинчелекләр белән файдаланырга кирәк җәмәгать. Бүгенге көндә бөтен нәрсә бар. Ярар, кемдер әйтә, мин китапларны бик укырга яратмыйм, гадәтләнмәдем. Хәзер күп кеше шулай. Анда инде безнең шул YouTube'та булсын, анда бер төрле-төрле роликлар бар, пәйгамбәрнең шул тарихы буенча. Кемдер әйтә, минем күзем ара һаман карап торырга, анда ролик нәрсәсен, анда э, аудио теге э, сөйләүләр бар, Пәйгамбәрбез саллаллаху э, тормышы турында. Машинада барганда бер шундый э, мөмкинчелекләр белән менә бу айда бигрәк тә файдаланырга кирәк. Без инде әлбәттә аны бүтән вакытта да эшләргә тиеш. Ләкин инде бүтән вакытта эшләмәсәк, ичмасан дигәндә инде бу айда эшләп куйыйк шул әйберләрне. Аннары җәмәгать, тагын бер вазифабыз инде пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлламгә салаватлар әйтеп тору. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм, менә шулай пәйгамбәр дип әйткәч, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Мухаммад дип әйткәч, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, һәр вакытта инде пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватлар әйтеп тору. Һәм Аллаһ Тәгалә Әл-Әхзаб сүрәсендә 56 аятта нәрсә ди? Инна Аллаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә һәм аның фәрештәләре пәйгамбәргә салаватлар укып торалар ди. Я әйюхәлләзина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Эй сез иман китергән бәндәләр, сез дә ди аңа салаватлар укыгыз һәм ди сәламнәр җибәреп торыгыз. Менә ул Аллаһ Тәгаләнең әмере. Иң тиешле, иң шул кирәкле дәрәҗәне без инде әлбәттә эшлибез. Кайчан намаз вакытында. Һәрбер намазда, намазның ахырында сәлам алдыннан без инде салаватны укыйбыз пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлламгә. Ләкин аннан да тыш җәмәгать салаватларны аерым бер зикр иттереп, тәсбихләр белән дә әйтеп торсак та шулай ук яхшы була. Ул аерым бер гыйбадәт, аның аерым бер теге шундый э, савабы бар, аерым бер аның шундый теге тормышка э, хәерле бер тәэсире бар. Ул инде шул Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйткән сүзләре, галимнәрнең әйткән сүзләре, шулай галимнәр янына килгән кешеләр сорагач, менә минем шундый мәшәкать килеп чыкты, менә мин анда өйләнә алмыйм, мин анда акча таба алмыйм, минем анда э, авырулы авырум бар дип шундый Сораулар белән килгәндә, инде кайбер галимнәр шул сорауларга җавап иттереп әйтәләр иде, салават әйтегез. Салават әйтегез, салават әйтегез дип, шундый киңәшләр биреп җибәрә иде андый кешеләргә. Менә салават әйткән саен безнең инде тормышыбыз яхшы якка үзгәреп бара. Һәм Аллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның турында да хәдисләр безгә әйтте. Кем миңа салават әйтсә ди, Аллаһ Тәгалә аңа 10 салават әйтер ди. 10 хатасын сертер ди һәм аны 10 дәрәҗәгә күтәрер ди. Шундый бер менә Пәйгамбәрнең сүзе. Өч төрле әсәр тормышыбызга керә. Без салават әйтсәк, Аллаһ та безгә салават әйтә. Аннары 10 хатабыз, гөнаһыбыз бер салават өчен сертелә. Һәм инде 10 дәрәҗәгә күтәрелә безнең тормышыбыз. Бөтен яктан. Җан ягыннан, дөнья ягыннан, тормыш ягыннан бу бер салават өчен. Ә без инде тазбихны алып 100 тапкыр менә Аллаһумма салли аля Мухаммад, Аллаһумма салли аля Мухаммад. Шундый салаватлар, күп төрле салаватлар. Кыскасы бар, озыны бар. Шуларны 100 тапкыр әйтеп чыксак, безгә менә күпмегә файда керә тормышыбызга. Һәм бүтән бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Бер кеше ди, бүтән кешегә караганда ешрак салаватларны әйтсә, шул бүтән кешегә караганда ахирәттә миңа якынрак булыр ди. Шул Пәйгамбәрбез янында басып торуга бер сәбәп булачак, инде шул салаватларны әйтеп тору. Һәм инде җәмәгать, монда инде шундый айлар килгәч, мәүлид мәҗлесләре үткәрелә. Һәм инде монда сорау туа кешеләрнең, ничек инде менә ул дөрес түгел дип инде шундый әйтүче кешеләр бар. Ул кирәкме, кирәкмиме андый үткәрергә, ярыймы, ярамыймы? Инде җәмәгать, монда без карыйбыз асылына. Асылның аның максаты. Әйе, әйтәләр инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Гыйса пәйгамбәрне зурлаган кебек сез мине зурламагыз. Теге аның мәгънәсе гыйбадәт кылмагыз дигән сүз. Ләкин җәмәгать пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтмәде, мине яратмагыз. Мине онытыгыз әйтмәде. Әйтмәде, менә Аллаһ Тәгаләне генә искә тотыгыз, аңар гына гыйбадәт кылыгыз, мине бик игътибарга алмагыз дип әйтмәде. Кайчан Гумар радиаллаһу анһудан сорады, "Эй Гумар, син бу дөньяда иң күбне, иң күп кемне яратасың?" дигәч, Гумар әйтте, "Башла үземне, аннары сине, эй пәйгамбәр." Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм диде, Гумар сүзең дөрес булмады ди. Шунда Гумар әйтте, эй пәйгамбәр, бу дөньяда булган бөтен нәрсәдән иң күбе сине яратам ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әл-ән диде. Менә хәзер ди, сүзең дөрес булды ди. Менә хәзер сүзең дөрес булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безне чакыра аны яратырга җәмәгать. Һәм менә шул мәүлид мәҗлесләренең дигән сүз ул теге ашап утыру түгел. Кемдер әйтә, менә ай анда җыелалар да ашап утыралар. Мәҗлес дигән сүз ул асылда җәмәгать ашау дигән сүз түгел. Безнең инде шул татар халкына кергән теге мәҗлескә җыелабыз да дип, кеше күз алдына китерә, теге ха ашап утырабыз дип. Асылда мәҗлес мәгънәсе утырып тору, җыелышып тору дигән сүз. Хәтта ашаусыз да бер дәрескә без җыелсак, ул бер мәҗлес була дигән әйбер. Һәм мәҗлеснең шул мәүлид мәҗлесенең мәгънәсе шул пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яраттыру. Ул юктан гына килеп чыкмады ул әйбер. Ни өчен? Әйтәләр, сахабәләр вакытында үткәрмиләр иде ул әйберләрне. Әйе, үткәрмиләр иде җәмәгать. Чөнки кирәклеге юк иде. Пәйгамбәребезне шул хәтле саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яраталар иде сахабәләр, хәтта азан вакытында әшһәду алла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммада расулуллаһ дип әйткәндә, менә шул Мухаммада расулуллаһ дип әйткәндә, сахабәләр елый башлыйлар иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафат булганнан соң Биләл муаззины бар иде. Пәйгамбәребез вакытында исән булганда ул һәр вакытта азан әйтә иде. Аннары Пәйгамбәрбез саллаллаһу вафат булганнан соң берничә тапкыр менде дә, менде дә азанга, аннары азанны әйтми башлады. Бүтән кешене билгеләделәр. Ни өчен? Чөнки менә шул сүзгә ирешкәч, җиткәч Биләл азан әйтә бит инде шул тавыш белән. Мәчетнең түбәсенә менеп. Һәм шунда әшһәду алла илаһа илляллаһ ва әшһәду шул әшһәду анна Мухаммада расулуллаһ дип әйткәндә җылый башлый иде. Тавышы бетә иде. Туктала алмый иде. Азан өзелә иде. Хәйя аля салахка, хәйя аля фәлахка инде кеше җитми иде. Үксеп, үксеп, үксеп елап тора иде. Шул азанны әйткәннән соң, шул сүзләрне әйткәннән соң. Әйе, менә без шундый дәрәҗәгә ирешсәк, Пәйгамбәр саллаллаһу яратуда, һәр вакытта салаватлар әйтеп торсак, һәр вакытта аның сөннәтен кайгыртып торсак, туктале, минем тормышым сөннәтенә туры киләме, юкмы? Һәр вакытта аның турында китаплар укып торсак, әйе, ул вакытта без әйтәбез, әйе, аның мәүлиднең шул җыелышының әллә ни зур кирәге юк. Кешеләр болай да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне беләләр, яраталар, кайгырталар. Ләкин җәмәгать андый күренеш юк бит безнең арабызда. Шул азан вакытында елап утырабызмы, юкмы без Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләмне сагынып? Юк, шуңа күрә ул җәмәгать менә берничә еллар үткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу вафат булганнан соң, сахабалар вафат булганнан соң, менә ул гадәт килеп чыкты. Ни өчен? Чөнки кешеләр оныта башладылар пәйгамбәребезнең сөннәтен, тарихын. Менә шул нәрсәләрне искә төшерер өчен ул бәлки ярый гына түгел, ул кирәк тә җәмәгать. Кирәк тә. Чөнки менә без әле менә безнең әле дәрәҗәбез шундый гына пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата. Менә безгә ул якларны дөресләргә кирәк. Ул якларны карарга кирәк. Һәм асыл бар, салават әйтү бар, пәйгамбәр сөннәтен ярату бар. Аның турында сөйләшеп утыру дигән сәхабәләр эшләр эшләгәннәр пәйгамбәрне искә төшереп. Шул Мәүлид мәҗлесе дип бүгенге көндә әйт, ул сүзне әйтеп була. Әйе, ул вакытта Мәүлид мәҗлесе дип әйтмиләр иде. Пәйгамбәребезне искә төшереп утырыйк әле дип. Бер-берсе белән очрашып утырышып, әйдә син нәрсә истә тотасың? Ул хәдисләрне без күп укыйбыз. Бер теге бәдәви, бер ерактан килгән бер кеше, Мәдинәдә яңа килгән кешене шулай туктатып утырталар иде. Син нәрсә белдең, син нәрсә күрдең пәйгамбәребез вакытында? Син аннан нәрсә ишеттең дип, шунда җыелышалар иде. Пәйгамбәребезне яратып саллаллаху алейһи вәсәлләмне. Туктале, яңа кеше килде Мәдинәгә. Бәлки ул без белмәгән нәрсәләрне безгә әйтеп бирер. Без ишетмәгән нәрсәләрне безгә ишеттерер дип, менә ул вакытта теге рәвеше, менә бу Мәүлид мәҗлисенең рәвеше бар иде. Әйе, исеме бүтәнчәрәк яки бөтенләй исеме юк иде. Ләкин сәхабәләр менә шул урынга җыелышып, Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм турында тыңларга яраталар иде. Бигрәк тә менә шундый бер ерактан я, э, килгән бер теге таныш булмаган кешеләрдән, кем Пәйгамбәребез вакытында Мәдинәдә яшәгән дә, аннары читкәрәк кадер киткән дә, аннары берничә елдан соң яңадан кайткан. Шул кешеләрне аерым җыеп Айша янына баралар иде. Айша безгә дә сөйләп бир әле, менә ничек анда Пәйгамбәребез булды, ничек ул э, шул гаилә тормышын алып барды. Аның ишеге каршында җыелалар иде Айша радиаллаһу анха. Ул аларга теге урамга чыкмыйча пәрдә артыннан, анда инде ишектә пәрдә, Айша анабыз күренми, шул пәрдә артыннан сөйләп утыра иде. Сорауларга җавап бирә иде. Менә шундый иде, менә шулай эшли иде, менә болай эшли иде, менә шуны әйтә иде дип, менә ул җәмәгать тормышта аларның рәвешендә шул бар иде ул әйбер. Аннары ул югалгач, инде ул вакытта галимнәр әйттеләр, бу эшле белән нәрсәдер эшләргә кирәк. Әйдәгез, алай булмый, кирәк халыкны җыеп, аларга тагын пәйгамбәр турында искә төшерергә, сөйләргә кирәк. Шул вакыт яктан гына менә ул җәмәгать эш эшләнә. Һәм ул бер теге мактаулы эш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яраттыру дигән эш. Бер дә теге тартынырга, бу эш дөрес түгел, бу бидагать, бу бүтән бер теге гөнаһ эш дип, андый теге сүзләрне әйтергә хак юк. Бидагать кайсы вакытта булырга мөмкин? Кайчан кеше әйтә, менә бу эшне пәйгамбәр вакытында эшләделәр. Менә ул сөннәт эш. Юк, ул менә ул шундый бер рәвешкә җыелышып, ул сөннәт эш түгел. Ул кеше үзе карый ничек үткәрергә. Аш беләнме, бер дәрес рәвешендәме, бер җыелышып, бер шул лекция рәвешендәме, ул төрлечә үткәреп була аны. Ләкин максат инде шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне искә төшереп, аңа карата күңелләрдә кешеләрнең хисләрен уяту, шул яраттыру хисләрен булдыру. Менә шундый максат булырга тиеш. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа.